Хәерле көн, дуслар. Бу видеомны Уфада яшәүче кадерле тамашачыма багышлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, безнең Уфада 13 декабрьдән 18 декабрьгә кадәр Яшьләр сараенда 5 көн концерт булырга тиеш. Менә бүген хат килеп төште. Рөхсәт юк, бик кызык сәбәпләр аркасында. Мин беренчедән Уфа тамашачысы алдында гафу үтенәм. Сез мине бик нык гафу итегез. Үземнең төркемдәге кызларым, егетләрем каршында гафу үтенәм. Сез дә мине гафу итегез. Инде бу безнең икенче концерт төзелә. Беренчесе аның апрельдә, менә икенчесе декабрьдә. Кәефләрне төшермибез, дуслар. Аллаһ теләсә, планнар шундый. Май я июнь аенда Татарстан белән Башкортстан границасында ачык һавада бушка сезнең өчен Аллаһ теләсә концерт куербыз. Үзебезнең кунакчыл Татарстаныбызда көтеп калабыз. Дус булык, тату булык, туганлашып яшик. Ширләмәгез. Мин сезне просто люблю. И все. Рәхмәт. Там бер кат гафу үтенәм.